Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Якташлары аны зур хөрмәт һәм рәхмәт сүзләре белән искә алалар. Мин бик рәхмәтле бүтән кешеләргә, менә халыкка, Ташлык халкына. Бүген Ташлык авылы балалар бакчасында Разил Вәлиев истәлегенә хәтер тактасы урнаштырылды. Туберкулезга каршы диспансерда ачык ишекләр көне узды. Шәһәр урамнары чиста булсын өчен 1 апрельдән Түбән Камада өмәләр башлана. Сыйфатлы азык-төлек бәйрәм программасы шимбә көнне авыл хуҗалыгы ярминкәләре узачак. Үз телләре һәм гореф-гадәтләре. Радмир Биләев милли мәдәни җәмгыятьләр вәкилләре белән очрашты. Якташлары аны зур хөрмәт һәм рәхмәт сүзләре белән искә алалар. Бүген Ташлык авылының Таңсулу балалар бакчасында тарихи көн. Данлыклы якташларының истәлегенә хәтер тактасы ачылды. Тантаналы чарада Разил Вәлиевнең авылдашлары, хезмәттәшләре, дуслары, якыннары катнаша. Президент карап торды да елмаеп, бик әйбәт инде, Разил Исмәгыйлевич, туган нигезең булу, туганнарың булу, сине каршы алып сыйлаучы туганнарың булу дип кул куеп чыгарды ди. Ташлык авылы балалар бакчасының элеккеге мөдире Гөлүсә Вәлиева хатирәләре белән уртаклаша. 2015 елда мәктәпкәчә мәгариф учреждениесенең киләчәген хәл итүдә җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Разил Вәлиевнең тырышлыгы зур булган. 1 ел эчендә яңа бакча төзелгән. Хәзер балалар заманча шартларда белем һәм тәрбия алалар. Күренекле якташыбыз Разил Вәлиевны искә алырга җыелдык. Бүген Таңсулу балалар бакчасында тарихи көн, данлыклы якташларының истәлегенә хәтер тактасы ачылышы. Тантаналы чарада Разил Вәлиевнең авылдашлары, хезмәттәшләре, дуслары, якыннары катнаша. Казаннан тормыш иптәше Алия Митхатовна да кайта. Искә төшерү көне мин бик рәхмәтле бүтән кешеләргә, менә халыкка, Ташлык халкына, аларның менә җитәкчеләренә, монда оештыручыларга бүтәнесенә бик зур рәхмәтләр, безнең гаиләдән бик зур рәхмәт үземнән һәм гаиләдән. Разил Вәлиев туган ягына еш кайта торган була. Монда һәр бина аның өчен якын, чөнки һәрберсенә өлеше кергән. Аның тырышлыгы белән Ташлыкта балалар бакчасы, мәдәният йорты, мәчет төзелә. Туган авылын интервьюларда аеруча җылы хисләр белән искә ала. Туган якка мин юбилей булмаганда да, монда көннәрдә дә кайтырга тырышам, әмма ләкин юбилей көннәрендә кайту бөтенләй башка. Мин монда үземнең үткән тормышыма, үткәндә кылган гамәлләремә имтихан там шикелле, хисап там шикелле. Миңа Ташлык авылы, минем туган авылым, Түбән Кама шәһәре миңа дөньяның уртасы кыйбласы шикелле. Хәтта бүген юлга чыгар алдыннан хатыным Хәләл җәптем сорый, Разил, син бүген Түбән Камага барасың бит? Мин әйтәм, бармыйм. Одан ничегенде бармыйсың, син бит җыйнап беткән, син көтәләр. Мин анда бармыйм, әйтәм, мин анда кайтам дидем. Разил Вәлиев 50-дән артык китап, 4 пьеса, 200-дән артык җыр авторы. Күп кенә әсәрләре халык җырларына әверелгән. Разил Исмәгыйлевич Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан Республикасының халык шагыйре Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Иҗатында балалар өчен шигырьләре аерым урын алып тора. Леклянын турында чыгара күрмә гайбәт. Көндезгенән ашару, йоклаганда бик әйбәт. Бүген Таңсулу балалар бакчасына 26 сабый йөри. Ачык төстәге һәм иркен төркем бүлмәләре, уенчыклар, физик культура һәм музыка залы сабыйларны тәрбияләү өчен менә дигән шартлар. Авылдашлары Разил Вәлиевне хөрмәт итәләр. Рәхмәт әйтәсе килә инде, шундый матур балалар бакчасы безгә төзеп бирделәр. Җылы идәннәр белән, яңа мебель белән, интерактив такталар белән, күп кенә шәһәр, әле ул вакытта менә күп кенә шәһәр садикларында да интерактив такталар юк иде, ә бездә һәрбер бүлмәдә бар. Менә шул хәтлек яратып, ата-аналар да бик яраталар. Тәрбиячеләребез безнең бөтенесе укымышлы, югары белем белән. Разил Вәлиевне рәхмәт сүзләре белән искә алалар. Шәһәрдә мөхтәрәм якташыбыз истәлегенә үзәк ачырга планлаштыралар. Исегезгә төшерәм, милләтебезнең күренекле улының арабыздан китүенә 2 ел ярым узды. Разил Вәлиевка 76 яшь иде.
Туберкулезга каршы диспансерда бүген 75 кеше исәптә тора. Алар барысы да дәвалану чаралары узалар. Узган ел әлеге ауруны 2 бала йоктырган. Әлеге очраклар манту яки диаскин тест ясагач ачыкланган. Өлкәннәр арасында туберкулез профилактика тикшеренү вакытында руслана. Белгечләр ассызыклавынча күпчелеге флюорографияны вакытында узмаган. Бу вакытта инде ул ширне әйләнә тирәдәгеләргә йоктырып өлгергән була. Бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш 10 көнлеге кысаларында үзәк базарда күчмә флюоромобиль эшләде. Елда якынча 15 мең кешене тикшерәләр. Туберкулез һава аша йога. Моның өчен ауру кешенең бер тапкыр төшкерүе дә җитә ди табиблар. 1 апрельдән Түбән Камада өмәләр башлана. Санитар экологик 2 айлык кысаларында шәһәр урамнары кыш буена җыелган чүп-чардан җыештырылачак. Идарәче компаниялар ишек алларын, подъездларны һәм балалар мәйданчыкларын тәртипкә китерәчәк. Шәһәр хезмәтләре карамагында парклар, пляжлар һәм юл буе зоналары. Гараж кооперативларына һәм башка ширкәтләргә аерым игътибар бирелә. Анда санкцияләнмәгән чүплекләр юк ителергә тиеш. Шәхси территория хуҗаларына яфракларны җыеп алырга, куакларны тиешле хәлгә китерергә һәм кишәрлекләрне язгы утыртуга әзерләргә кирәк булачак. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Радмир Билеев милли мәдәни җәмгыятьләр вәкилләре белән очрашты. Бүген шәһәрдә шундый 14 оешма актив эшләп килә. Аларның барысы да халыклар дуслыгы йорты канаты астында берләшкән. Ачыктан-ачык сөйләшү форматында мондый чаралар инде күркәм гадәткә үрелгән һәм халыклар арасында дуслык үсешенә саллы өлеш кертә. Халыклар дуслыгы йортында милли көйләр яңгырый. Татар, башкорт, чуаш, рус, таҗик, үзбек һәм Азәрбайҗан милли мәдәни җәмгыятьләре бер табын артында. Алар үзләрен зур тату гаилә диләр. Мин Казахстанда тудым. Казак халкының традициялары мен бик близко. Пенсия чыккачтан мен инде казак культурасын таратам. Үзем, конечно, сахнада вакыт булганда бип тә йөрим. Шәһәр җитәкчелек белән ачыктан-ачык сөйләшү форматындагы мондый чаралар инде күркәм гадәткә үрелгән. Радмир Билеев билгеләп үткәнчә, ана теленне белү, халкының горыф-гадәтләрен буыннан-буынга саклап калу мөһим. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Безнең халыкларның бердәмлеге бәйрәмнәр вакытында гына сизелми. Сейчас идет специальная операция, мы все участвуем. Хәзер махсус хәрби операция бара. Без барыбыз да ярдәм итүдә катнашабыз. Катлаулы чорда яшибез. Бергә булу мөһим. Фронтка ярдәм иткәнегез өчен аерым рәхмәт. Алдыгызда баш иям. Бүген Түбән Камада 70-тән артык милләт вәкиле яши. 14 милли мәдәни җәмгыять актив эшчәнлек алып бара. Быел аларга Якут оешмасы да кушыла. Халыклар дуслыгы йорты төрле халыкларга үзләренең туган телен, тарихын, мәдәниятен, горыф-гадәтләрен өйрәнергә һәм хөрмәт итәргә булыша. Очрашуда мөһим мәсьәләләр буенча да фикер алыштылар. Аралашу чәй табыны артында барды. Милли көйләр беркемне дә битараф калдырмады. Түбән Камаларны язгы ярминкәләргә чакыралар. 28 мартта Магнит сәүдә үзәге янында, Южный урамындагы 7нче йорт каршындагы мәйданчыкта Ютазы һәм башка районнардан килгән фермерлар үз продукцияларын тәкъдим итәчәк. Сыйфатлы азык-төлек, отышлы бәяләр, бәйрәм программасы вәгъдә итә оештыручылар. Сату һәр шимбә 8дән көндезге 1гә кадәр эшли. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре Түбән Каманың Комета базарында һәм Кама аланында да оештырыла. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.